Шын көңілден сәлемлейм сізні Мәйдан каналының туғыры тамашашылары. Заманасына күрә күйі деген татар халық мәкәле барыбызга да яхшы таныш. Заманасына қарап, тамашачы да туа, жырлар да языла дип истәр идем әле. Бу табигый күренеш, һәм монда гаҗәпләнер урын юк. Бүгенге татар эстрадасының җырчылары һәм тамашачысы турында сөйләшербез. Кем соң алар һәм нинди сыйфатларга ия? Бу сорауларга җавап лаеклы хит тапшыруның әлеге чыгарышында яңгыраячак. Кунаклар белән кызыклы әңгәмәләр һәм татар шоу-бизнесы яңалыклары да булачак. Мәйдан каналының рәсми төркеменә дә күзәтү ясарбыз. Иманым Камил тапшыру бер сулышта узачак. Рафил Җәләлиев һәм Илмира Гыйльфанова татар эстрадасында күбрәк ир-ат яки хатын-кыз җырчылармы дигән сорауга түгел әйтә алмыйбыз. Тик парлы җырчыларга караганда ялгызлары күбрәк дип җавап кайтардылар. Әйе, парлылар алтынга тиң. Рафил һәм Илмира дуэты нәкъ шундыйлардан. Ашуланыма кайы вакытта аңламасам синең белән бер казанда кайнамасам каршы әйтеп хәтереңне калдырганда юк сүзе белән йөрәгеңне яндырганда Ашуланыма юкка телмә бәгыремне Ашуланыма югалтма сине кадереңне Ашуланыма сабыр булсак узар барда Ашуланып яра салмага азиз жаныга Ашуланыма арысаң да миннән бер көн минем кебек аңлый алмас сине бер көн ярларымнан шиткә таша кайчак агым минем дә бит булгалыйдыр шундый чагым Ашуланыма юкка телмә бәгыремне Ашуланыма югалтма сине кадереңне Ашуланыма сабыр булса узар барда Ашуланып яра салмага азиз жаныга Ашуланыма кичерик без ялгышларны ялгышларсыз язып булмый язмышларны бу дөньяның кунаклары синдә миндә ачу аша Üzgələnü bezgə nigə Aşulanıma Aşulanıma Yoxqa dilmə bərimini Aşulanıma Yoxadıma seni qədir
salma aziz canıga. Лайыклы хит тапшыруында кунак, автор башкаручы шагыйрә хит парадыбызның катнашучысы Альбина Ишмурзина үзе. Альбина, хәерле матур сәгатьләр. Сәлам. Ничек хәлләр? Бик шәп, рәхмәт. Синең елмаюың миңа калса кояш нурыннан да ныграк балкып, бүген безгә Санкт-Петербург шәһәреннән сәламнар алып килде дип әйтә алам, чөнки син үзең Санкт-Петербург шәһәрендә яшисең. Әйе. Казан мәдәният институтында укыйсың. Әйе. Һәм шулай ук шигырьләр язасың, көйләр язасың, иҗат белән шөгыльләнәсең. Кайлардан вакыт табып бетерәсең буларга? Белмим, вакытым юк. Гомумән вакытым юк. Эшлим. Иҗат, эш, хезмәт Әйе. һәм шулай ук матур клиплар төшерү. Әйе. Эш, хезмәт, иҗат, буларның барысына да вакыт табып булмый дисәң, ике шәһәр арасында ничек вакыт табасың? Казан һәм Питер. Ул минем ике яраткан шәһәрем. Шуңа күрә зур теләк белән киләм. Альбина, булай дисәң, безне кичермәсләр, әлбәттә бар бит әле. Әлбәттә. Эш шәһәр. Һәрбер эш шәһәр турында эш җырым да бар минем. Менә бит, менә нинди яңалыклар, серләр ачыла. Иҗатың турында сөйләшеп алыйк. Шигырь, көйләр язу һәм җырлау сәләтең үзеңдә ничә яшьтә барлыкка килде? Беренче шигыремне 6-7 яшьтә иҗат иттем. Җырымны беренче тапкыр гашык булганда инде 14-15 яшендә. Клипны 2017 елда, 2014 елда төшердек. Беренче клибың. Әйе. Дөнья күрде. Әйе. Әгәр дә инде синең клипларыңа күчкән без икән, сер итеп кенә әйтәм, Мәйдан каналында иҗат төркеменә синең алтыным да, көмешем дә җырышый. Нишләп аңа түгел, менә мәхәббәтем хисләре җырына клип төшерергә булдым. Чөнки бу минем соңгы җыр, ул яңа җыр иде. Минем үз язган җырым түгел, мин аны сатып алдым. Икенче үземнең җырым түгел. Икенче Үз иҗатыңда башка кешеләрнең репертуарын караган. Әйе, башка кешеләрнең репертуарыннан икенче җырым. Шуңа күрә аны да ничек тамашачы кабул итәр дип уйлап, шундый клип төшердек. Әлеге клипның бер кызык әйберсе, ул табигаты һәм гомумән архитектурасы буенча безнең якларга хас түгел. Беренчедән кайда төшерелде? Клип Петербургта төшерелде. Татар клибы Петербургта төшерелде, бит. Бер локация ул Фин култыгы эчендә таган бар. Менә шуның өстендә төшермәкче идем. Килдек, төшердек. Төшерер алдыннан анда отлив иде су. Киресенчә китте, ләкин таган су эчендә калды. Аллага шөкер, клипта сез аны күрә аласыз. Икенче локация ул карьер, аның өсте Марс өстенә охшаган. Шуңа күрә бик кызык, бик матур урын, ләкин анда һәр вакыт бик күп кеше. Һәм без ул клипны төнлә сәгать 5-тә, сәгать 3-тә төшерә башладык. Төнлә башлап иртәнгә таба. Сәгать 7-гә хәтле төшердек инде. Кешеләр күренмәсен өчен. Әйе, кешеләр булмасын өчен дип. Ләкин анда да 6 кеше башта килде, аннары тагы 2 кеше килде. Менә бит, кызык серләр ачыла, бары тик Мәйдан каналында гына. Үзеңнең шутлап карагың бармы? Менә клиплар турында әйттең. Ничә җыр бар микән репертуарыңда? Шутлап караганым юк. Мин бит үзем иҗат иткән җырлар гына түгел, башка авторларның да җырларын, популяр җырларны да, татар халык җырларын да бик яратып җырлыйм. Шуңа күрә 150-гә якын бардыр инде. Бәлки аннан да күбрәк. Димәк, синең бу җырларның барысына да матур клиплар белән Мәйдан каналында көтеп калабыз дисәң, бу киләчәккә бер шундый үгет нәсихәт белән теге хәерле юл дигән кебек кенә яңгырар. Ярар, әйбәт булыр. Амин, шулай булсын. Шул кадәрле тәмле, җылы, сыйфатлы җавапларың өчен һәм безнең гомумән Мәйдан каналына килгәнең өчен, чөнки зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Тамашачы көтте сине, әйе, зарыгып көтте һәм синең клипны тәкъдим итәр вакыт җитте. Минем клипым өчен тавыш бирегез. Мәхәббәтем хисләре Альбина Ишмурзина башкаруында бергәләп карыйбыз. Рәхим итеп карагыз. Yazmışım, yüreğimnin koyaşı, küngelimnin balkışı, ömrümnin yudaşı, şeşe gatta küngelde, nurlu hisler kızlarda, mehabetli ömrde, bolu girkem gel berge, benim bari her kimge, bəxti şatlı ömrge, matur bulsun tırmışlar, kavuştursun yazmışlar, berden verim seyganim, sin minim mehabetim, min de sinin
Tatlı hisler gönülde, sevgi nuru gözlerde, mehabetli ömürde, buluyurken dilberge, birden birim sevganim, Xuda yazgan bulegim, yar sulu mehabetim, minde senin bahatim, dilim bar her kimge, baxt şatlık ömürge, matur bulsun tırmışlar, kavuştursun yazmışlar, birden birim sevganim, sen benim mehabetim, minde senin bahatim. Sen bahatim, bahatim, sen yine bahatim, sen benim mehabetim. Dilim bar her kimge, baxt şatlık ömürge, matur bulsun tırmışlar, kavuştursun yazmışlar, birden birim sevganim, sen benim mehabetim, minde senin bahatim. Dilim bar her kimge, baxt şatlık ömürge, matur bulsun tırmışlar, kavuştursun yazmışlar, birden birim sevganim, sen benim mehabetim, minde senin bahatim. Автор башкаручы Гүзәлия Вәлиеваның тамашачысы күбесенчә гүзәл затлар. Тик ир-атлар да мине бер кайчан игътибарсыз калдырмый дип хәбәр итә ул. Алай булмыйча мөмкин дә түгел, Гүзәлия. Исемең җисемеңә туры килә. Әйтер сүзем җырың тапшыруны дәвам иттерә. Әйтә алмыйм сүземне, ниләр уйлап янганымны. Әйтер сүзем әйтә алмый, туташ ялкын булганымны. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып синең күңелеңә. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып күңелеңә. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып синең күңелеңә. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып күңелеңә. Кайчагында күңел ката, күңел бизә боздай була. Булган өметләр өзелеп, җаның тулы бушлык кала. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып синең күңелеңә. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып күңелеңә. Елмая мин бит кеше, син күрмәссең яшьләремне. Эчке дөньямда ниләр барын, син белмәссең хисләремне. Керәмәле булар булып йөрәгеңә, сер булып синең күңелеңә. Керәмәле булар булып
Исәнмесез дип башым әле, чөнки очрашулар нәкъ шулай башлана. Җәялары булуга карамастан, татар шоу-бизнесы гөрли. Сезгә сөйлисем яңалыкларым бик күп, мөхтәрәм тамашачылар. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразовның туган көн җыры дөнья күрде. Ул аны үзенең тормыш иптәше Илдар Хәкимовка багышлап иҗат иткән. Әйтергә кирәк, алар күп еллар дәвамында эстрадабызның үрнәк гаиләләренең берсе. Мәхәббәтләре озак еллар дәвамында сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Җырлар язучы, аранжировщик Даулян озакламый үзенең яңа иҗат җимешен тәкъдим итәчәк. Бу турыда ул үзенең социаль челтәрләрендә хәбәр итә. Җырның бер өлешен тыңлагач, әйе, бу бит киләчәк хит дип уйлап куясың. Әйдә җырының премьерасын түземсезлек белән көтеп алабыз. Артистларыбыз яңа концерт сезоны алдыннан көч туплый. Мәсәлән, Илсия Бәдретдинова экзотик чит илендә ялтып кайтты. Бу сәяхәт аңарга илһам, иҗат итәргә яңа көч бирде дип ышанып калам. Әнвәр Нургалиев та калышмый. Ул үзебезнең якларда ял итә. Күптән балыкка чыккан юк, иптәшләрем чакырды дип хәбәр итә Башкортстанның халык һәм Татарстанның атказанган артисты. Ял итү урыны мөһим түгел. Беренче чиратта янәшәңдә яхшы һәм күңелгә хуш килгән кешеләр булсын. Бу ямьле чирның һәр мизгеле онытылмаслык үтсен, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Мин Миләүшә Фатхетдинова сезнең белән киләсе очрашуга кадәр сау булашам. Бәхетле һәм исән сау булыгыз, дуслар. Әңгәмә вакыты килеп җитте. Бездә бүген кунакта эстрадабызның асыл һәм ис китмәле ямьле төркеме. Сәламләп каршы алыйк әле кызлар, ничек хәлләрегез? Вероника, Альбина, Алина, менә шулай таныштырып үтим әле. Ничек җәйге кәйфләр? Шәп, эссе, бик эссе. Аллага шөкер дип әйтәсе килә. Шын җәй. Чыннан да безнең тапшыруга килгән өчен беренчедән зур рәхмәт. Икенчедән сезнең таң җыры бик матур, үзенчәлекле клип белән сөендерде. Тамашачыларны монысын әйтеп үтәргә кирәк. Әлеге премьерагыз белән тәбриклибез. Иҗат җимешегез калганнардан нәрсә белән аерылып тора менә үзегез өчен? Бу клип төшерү стиле буенча безнең Гөлләр үсә җырына бик охшаш, ләкин ул клиптан гади, җиңел булуы белән аерылып тора. Монда без табигать белән берләшүебезне күрсәтергә теләдек. Һәм бу барып чыкты. Сезнең менә әйтеп үтәргә кирәк, Мәйдан каналы тамашачылары алдашырга ирек бирмәс. Сезнең һәрбер клип үзенә күрә бер сыйфатлы. Бу клипны сыйфатлы булсын өчен кыенлыклар булгандыр инде. Нинди авырлыклар булды? Беләсеңме, Илмир, кыенлыклар чыннан да булды. Бик урынлы сорау. Беренчедән, без бу клипны бер тәүлек буе төшердек. Кичке 9-дан башлап, икенче көннең кичке 5-енә хәтле шушы Төнләдә төшердегез менә. Әйе, таң җыры бит, әйме кызлар, безгә иң мөһиме таң атканын күрсәтергә иде. Үзең беләсең, ул таң атуы Электергә дә кирәк бит әле. Электергә дә кирәк, ул тиз үтә. Шуңа күрә без тырышып өлгердек һәм инде ашамыйча командабызны ашатмыйча, эшертмичә алар түзделәр, аларга бик зур рәхмәт. Булган икән. Әйе, без шушы клипны йөреп чыктык, Аллага шөкер. Минем тагын да өстәсем килә. Безнең тагын да авыр ягы булды. Ул локацияны таба алмыйча Урман эчендә адашып йөрдек. Әйе. Но ләкин барыбер без бу җырны таптык кызлар белән. Һәм без урынны клипта күрдек дип әйтәсе килә. Кызлар, үзегезнең иҗатка килгәндә кемнәр белән иҗат итәргә яратасыз? Бармы шундый аерым шәхесләрме, төркемнәрме? Төркемнәр дөресен әйткәндә алар күп булырга мөмкин, ләкин бар инде төпләнгәннәре һәм беренчедән иҗат төркеме ул профессионал булырга тиеш. Иң беренче чиратта. Менә шундый сыйфатларга ия булырга тиеш. Әйе, һәм үз эшне яратып эшләргә тиеш. Һәм инде безнең белән бер дулкында креатив идеяле булырга тиеш. Кызлар, зур рәхмәт. Бу урында мин генә түгел, тамашачылар да зур рәхмәтләрен җиткерә. Сезнең дулкында безгә дә булырга насыйп булсын. Мәйдан канал дулкында сез дә безнең белән булырга насыйп булсын дигән теләктә. Җавапларыгызга зур рәхмәт. Килгән өчен зур рәхмәтләребезне җиткерик әле. Шакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сезнең инде иҗат чишмәгез бер кайчан да саекмасын дигән теләктә ямьле төркеменең клибы белән дәвам итәбез.
Күзләрелә томан, бишек жарасыман, Ağlamam tağlar atqanıda. Tağlayım tağından jaran, Toğan yaqılan muğan, Şanlap şişmeleri aqanda. Tağlayım tağından jaran, Toğan yaqılan muğan, Şanlap şişmeleri aqanda. Bolacağım ile Yemle ineş güle Jilekli olanım hoş ise Doğaylarını gizip Sularını da yüzüp Seni de güne yaşaysın Doğaylarını gizip Sularını da yüzüp Seni de güne yaşaysın Ağdılqınlar oynay Көңіл сейніп туймай Тәуге нұрлар көліге себілі Талпалдырдан ишік Төзім ешір ишік Тағын сені де сенде тибірәлі Талпалдырдан ишік Төзім ешір ишік Тағын сені де сенде тибірәлі Туғайларыңа кезіп Соларына езіп Сені де гіне яшайсың Сені де гіне яшайсың Сені де гіне яшайсың Җырчы Илмира Нәгыймова Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фәтхетдиновның иҗатына битараф түгел. Җаныма аның башкаруында күңелең сынмасын җыры хуш килә ди ул. Бу җыр чыннан да иштәлекле һәм күркәм. Илмираның июль айы хит парадында катнашкан җыры лайыклы хит тапшыруын дәвам иттерә. Şeylerimle, gözlerimle Sözlerimle, kışlarımla, kuşlarımla Yazlarımla, nazlarımla Günlerimle, tünlerimle, uylarımla Hislerimle, bara senin bilen gene Varım gaziz gözlerine Senin bilen ozar idem Canım sana hislerimden indi söz bilen eydim Senden başka bu dünyada min köngülüm yetim Canım sana hislerimden indi söz bilen eydim Senden başka bu dünyada min köngülüm yetim
жайның деңгізіне шомып күз япрағын қыштырдатып сенің белән теләр едім кешен көзімні йомарға таңда бірге уянырға шаярарға уйланырға бар сүрләрне бір сөйләргә сарылырға иркәләргә сөю үстәп мизгелләргә бары синең белән генә җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Башкортстанның һәм Татарстанның җырчысы Азалия Вәлиева җырсыз үз тормышын күз алдына китерә алмый. Җырларын да чын күңеленнән башкара ул. Шуңадырмы аның иҗат җимешләре уйландыра, хисләргә чумдыра. Аның башкаруында булды инде булды җыры әлеге сүзләрне дәлилли. Булалмадым күңелемә, туктадым туктатуз, ләкин һаман да җанны әрнетә, әйтми калган бер сүз. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Бикләп куям сандыгыма, серләр булып калсын ул. Син ул кайларда, мин ул кайларда, ике якта бик юл. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Онытырга бөтенләйгә, бирче миңа Ходай көч. Көлүп шатланып, җырлап яшәргә, бар ул миндә зур көч. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш.
Җырчы Айгөл Миндиярованың Көнләш мәҗырына төшерелгән клибы кешеләр арасындагы мөнәсәбәткә багышланган. Һәр вакыт кара-каршы утырып сөйләшергә кирәк. Шуннан соң гына бернинди аңлашылмаучанлыклар булмас. Мәхәббәт җиңәр дигән фикере белән бүлеште ул. Син хаклы, Айгөл. Көнләш мәҗырың озын гомерле булсын. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман шир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Шынасылын аңламыйша, юк диләре бутырма. Шушындый матур дөньяны шикләр белән тутырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Дөрес булмаган ялганнар барысы да уйдырма. Мәхәббәтемне сүндермә, үз үзеңнән туйдырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Бер сүзеңдә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Ул җитте булды дәшмә. Татарстанның ат казанган артисты 2000 елларда хит җырларын башкаручы Гөлнара Тимирҗанова яңа клип төшерә. Иҗат җимешем кавыша алмаган, аерылышкан мәхәббәт турында. Клипның премьерасы көзгә көтелә дип хәбәр итте безгә Гөлнара. Уңышлар сиңа Мәйдан каналында көтеп калабыз. Ашыктырма мине дисең, ашыктырма. Ашыктырмыйм җаным, нигә ашыктырыйм? Бәлки вакыт безгә шуны аңларгадыр. Язмышларга сөю уралганым. Сөю газап, сөю рәхәт, сөю сагыш. Әллә ялгыш, әллә ялгыш, әллә табыш. Ашыктырмыйм һич тә, ашыктырмыйм сине. Ясларыма кайтыр идем кабат тагын. Күк йөзеннән яфрак коелганда, язлар булып килеп керде җаным. Соңгы
Киләсе катнашчы Әминә Әхмәтҗанова татар эстрадасында барлык җырчыларның да иҗатын кабул итә. Әйе, милләттәшләребез арасында бик күп талантлы, моңлы артистлар бар. Иншаллах, узакламый син дә аларның рәтендә буласың, Әминә. Şişlerimden sıyba bu yadan nazlı qaraş belenir kelli yılağında qışıp yuvada bir şuumna göre ödeli in kadirli kişim feriştem minim bəxtli buluzaq yaşa İsmim Artur kızı Emine buldu. İmanlı, tevfikli, mehribanlı bala bulsan idi. Amin ya Rabbi. Cevap taba bütün sıravğam var nersenin qayan belədir. Bütün işkə jitdi silgirə zarlanuna bilmi güləkil. İn qadirli kişim feriştem minim bəxtli buluzaq yaşa eniyim. İn qadirli kişim feriştem minim bəxtli buluzaq yaşa Selamun aleyküm. Halleriniz şekilsen sağlardan mı? Bu bizning subhanallah maşallah Eminemiz bulam endi. Şoň qalaz iyi barakallah zo'r iskan ekan subhanallah. Baxtli bo'lsin, tavfiqli bo'lsin Rabbim inshaallah. Qağazga resim düşürəm eniyime zerlim bular resimimde mattur şeşekler ko'ngilda ingiz gediler in qadirli kişim ferishtam minim bəxtli buluzaq yaşa eniyim. İn qadirli kişim ferishtam minim bəxtli buluzaq yaşa eniyim. Bəxtli buluzaq yaşa eniyim. Лайыклы хитнең бүгенге чыгарылышы иҗади кунаклары белән чын-чыннан мактанала. Бездә бүген кунакта Мәйдан каналында тәүге тапкыр җырчы Гөлүс Хабибрахманов үзе ниһаять көттек сине. Сәлам. Рәхмәт, сәлам, Илмир, достым, сәлам, һәм инде хөрмәтле тамашачылар. Беренче тапкыр шуннан да сездә кунакта беренче тапкыр. Нишлибез инде? Әңгәмә алабыз, әлбәттә, хәерле сәгатьтә дип кенә әйтәсе килә. Бүгенге чыгарылышны без эстрадабызның җырчыларына һәм тамашачыларга багышларга булдык. Синең фикеремчә, эстрадада кемгә җиңелрәк чыгарга? Ир-аткамы, әллә хатын-кызларгамы? Миңа калса, Илмир, беләсеңме, хәзерге заманда бу шушы җиңел түгел бит инде заманда. Әйе. Икесенә дә авыр. Чөнки иң мөһиме аның эшләргә кирәк, каты эшләргә кирәк. Хатын-кызга да теге ат урынына эшләргә кирәк, ир-атка да ат урынына эшләргә кирәк. Эшләгән вакытта гына аның менә нәтиҗәсе гыйбрәте була һәм дә инде нәтиҗәсе була. Үзең санап карап караганың бармы? Хатын-кызлар күбрәкме безнең сәхнәдә, ир-атлармы? Хәзерге вакытта хатын-кызлар күбрәк. Менә бит, менә. Элегрәк ул ир-атлар булган булса, димәк, хәзер хатын-кызлар алга таба ат кебек үзең әйтмешли чабалар.
Әйтеп үтәргә кирәк, Гөлүс, син эстрадыбызга теге яшен кебек балкып килеп кирдең һәм инде июль айы хит парадында синең син минеке җырың катнаша. Шулай бит? Әлеге җырың хит дип әйтим инде. Шуннан да яңгырый һәрбер үтүктән диеләр бездә. Тамашачы тарафыннан ничек кабул ителә? Бу җыр бит инде менә үзең тыңладыңдан уйлаган бу ишада инде үзең фикерләү буенча бу җыр әзрәк необычнарак бит инде җыр. Стандарт түгел, стандарт түгел. Шуңа күрә монда инде 80-90 елгы стиль әйбердә бар дип әйтәсем килә. Һәм җыры дагын безнең татар җыры шикелле түгел. Шуңа күрә бик күп дуслар килә, ул әйтәләр, каян таптың диләр. Бу җырны безнең татар җырына шамаганрак дип әйтәләр бит инде беренчедән. Икенчедән инде сүзләре шулай ук инде бик тиз истә кала. Бик тиз истә калгач бит инде кешегә кирәк, әзрәк теге фикереп биеп торырга шунда. Шуңа күрә заманчага туры килә дип әйтүең инде. Килә. Ләкин син әлеге клипта да шулай күрәбез, җырда да син искерәк алымнарны да электергәнсең. Әйе, нәкъ шулай. Чөнки безнең анда өйрәнгән движениялар дип әйтәләр, хәрәкәтләр дә бар. Шуларны да кулланыр өчен без аны именно шул вакытка алып, шул вакытта ничегрәк булган, шуннан ясадык инде. Мәйдан каналы тамашачына әйтергә кирәк, димәк, Гөлүс өлкән булуны да онытмаган, яшьләрне дә электергән дип әйтәсең килә. Бу синең инде төрле яшьтәге тамашачыга һәм рәхәтләнеп, дәртләнеп кушылып биергә. Без инде клипны кушып җибәргәч, тамашачы рәхәтләнеп биячәк. Синең иҗатың белән танышасы килгән тамашачы сине кайдан эзләп табарга мөмкин? Барлык социаль челтәрләр, әлбәттә, һәм шулай ук барлык менә татар телендә бара торган телевидениелар дип әйтим инде, радиостанцияларда, шуларда карарга була. Карарга, тыңлап, инде синең җырларың барлык тамашачыны сөендерсен дип әйтәсе килә. Гөлүс, тәүге адымнарың белән безнең Мәйдан каналына иң беренчеләрдән алып килгәнчә сиңа зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Тамашачы моңа бик сөенә, һәрберсе телевизор артында кул чабып тора. Аннары синең уңышларга без дә Мәйдан каналында һәм дустым буларак та сөенәбез. Гөлүс, иҗади уңышлар, шулай төпле, ныклы адымнар белән алга атларга насыйп булсын. Тамашачыга тәкъдир итәбезме синең клипны? Әйдә киттек. Рәхмәт, Илмир, сиңа бик зур рәхмәт. Шулай каты мактаганың өчен инде. Әлбәттә, әйдә киттек, карыйбыз клипны. Киләчәктә дә зур уңышлар. Клипның исеме Син минеке. Исеме генә ни тора бит. Жанымны, йөрәкне яулаган, сине уйлап туймаган. Гөлем дип сине сайлаган, Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син фәрештәм табылган җирдән, юлга карап мин көткән. Уйда мәңге син икән, мәхәббәтем син икән. Жаным мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дәвадимә. Йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син
кирәк. Син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Лайыклы хит тапшыруының күркәм бизәге булган ВК-га күзәтү сәхифәсенә күчәбез. Дуслар, мин сезнең шундый актив Мәйдан каналының рәсми төркемендә битараф булмаганыгызга бик шатланам. Мәсәлән, Винарис Илигетнең иртәнге сәлам күчтәнәчләре сезнең яктан бик җылы кабул ителде. Берсеннән-берсе күркәм, кайтавазлар, сокландыргыч сүзләрегез өчен рәхмәт. Лилия Хәмитова белән язма да 10,000 тапкыр каралган. 200-дән артык лайк. Бу бик шәп күрсәткеч. Уй фикерләрегез дә шактый күп. Афәрин. Әйтеп үтәргә кирәк, Винарис һәм Лилия август аенда гаилә корачак. Бу чыннан да шатлыклы һәм сөенечле хәбәр. Бәхетле булсыннар. Дуслар, бу тапшыру чыннан да мәгълүматкә бай һәм эчтәлекле килеп чыкты. Исегезгә төшерәм, ошаган җырга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тугрырак мәгълүматны Мәйдан ТВ сайтында табу мөмкинлеге дә бар. Мәңге яшәсен, үссен, гүзәлләнсен татар эстрадасы. Тик иң мөһиме бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Шул очракта гына киләчәгебез якты һәм өметле булыр. Бу лайыклы хит һәм аның алып баручысы Илмир Ямалов. Исән сау булыйк.